Океан артында яшәүче ватандашларыбызга hello. Сезнең иртәгә бик тә мөһим көнегез. Сез президент сөйләячәксез. Biz de bir ailelik үз президентыбыз өчен тавыш бирдек, нәтиҗәсе белән бик тә канәгать. Океан артында торучыларга хәерле кич. Сәлам дуслар, без яңалыкларга күчик. Киттек. Шимбә көнне Казанның Царицыно бистәсендә ФСБ хезмәткәрләре Софиулин полиция бүлеге җитәкчесе Алексей Ершовны тоткарлады. Масса күләм мәгълүмат чаралары мәгълүматы буенча, ул тормыш иптәше белән дачасында качып яткан. Алексей Ершов хукук саклау органнарының аңа карата сораулары булуын белүгә үк кача. Аны федераль эзләүгә дә игълан итәләр. Ершов качкан көнне Софиулин полиция бүлегендә тентү уза. Җитәкченең бер урынбасарын 34 яшьлек Илназ Сидиковны кулга алалар. Аларның икесендә ришвәт алуда, вәкаләтләрен арттырып эш итүдә һәм законсыз эшмәкәрлектә гаеплиләр. Эчке эшләр министрлыгы полициянең башка хезмәткәрләре шул исәптән югары вазифа биләгәннәренең дә шик астында булуын яшерми. Күп тапкырлар сөйләнгән, хәтта бәхәсләр дә тудырган хәл тормышка ашты. Ришат Төхвәтуллин рус телендә җыр яздырган. Ул «Чувство на последнем этаже» дип атала. Әлеге җырны булдыру өчен күп айлык хезмәт куя Ришат. Без исә аның бу эшенә ниндидер бәя биреп тормыйбыз. Моны сез үзегез ясарсыз, дуслар. Әмма ничектер Егор Кридка охшап китә кебек Ришат. Моның яхшы яисә начар булуын белмибез. Шимбәдә Роспотребнадзор илдә гомум маска режимын гамәлгә кертеп, җәмәгать туклануы һәм күңел ачу урыннарында эш сәгатен кичке 11-дән иртәнге 6-га кадәр чикләде. Татарстан әлеге чикләүләрне үзебездә кертмичә берничә көн түзде, әмма 2 көннән республика хөкүмәте дә шул эштәлектәге карарны кабул итте. Димәк, хәзер бездә дә 31 октябрьдән бирле җәмәгать туклануы һәм күңел ачу урыннарын әйтелгән вакытта эшли алмый. Дөрес, искәрмәләр дә бар. Алар азыкны алып чыгып китү мөмкинлеге булган һәм заказларны китереп бирү хезмәте булдырган оешмаларга кагыла. Чикләүләр шулай ук вокзаллар һәм аэропортларда эшләүче оешмаларга кагылмый. Россия премьер-министры Михаил Мишустин еллык 6,5% ставкалы ташламалы ипотека программасын 2021 елның 1 июленә кадәр озайту турында карарны имзалады. Мондый ташламалы ипотека яңа төзелеш йортларда фатир алырга мөмкинлек бирә. Мәскәү һәм Санкт-Петербург, шулай ук Мәскәү һәм Ленинград өлкәләрендә яшәүчеләргә биреләчәк кредитның күләме иң күбе 12 миллион сум булачак. Башка регионнар өчен 6 миллион сум. Әмма документта әйтелгәнчә, беренчел кертем торак бәясенең 15%-тан да ким булмаган өлешен тәшкил итәргә тиеш. 2 атналык Парижда Мөхәммәд пәйгамбәргә карикатуралар демонстрациясе ясаган укытучының башын кистеләр. Берничә көннән Макрон аны французларның ирекле кешеләр булып яшәү хокукына ия булуларын алга сөргән республика йөзе дип атады. Макрон радикаль идеологияны алга сөреп, төрле ассоциацияләр булдырган кешеләргә каршы актив көрәшәчәкләрен дә белдерде. Нәтиҗәдә Мароккодан Пакистанга кадәр барлык француз әйберләреннән баш тартырга чакырырга керештеләр. Франция президентын исә исламга каршы сугыш игълан итүендә гаепләделәр. Төркия лидеры Эрдоган француз лидерына психикасын тикшерергә киңәш итте. Россиянең кайбер эшлеклеләре дә Франция җитәкчесен тәнкыйтьләп чыкты. Иң аянычы Франциядә радикаллар гади кешеләргә һөҗүм итә башлаган. Беренче кеше һәлак булган инде. Сүз иреге, горурлыкка кагылу яисә дин турында бик күп сөйләшеп була, әмма буларның берсе дә кеше гомерен өзәргә тиеш түгел. Россиядә 3-7 яшькәчә балалар өчен пособие рәсмиләштерү тәртибе гадиләштерелгән. Россия Федерациясе хөкүмәтенең тиешле буйрыгы 1 ноябрьдән үз көченә керде. Моннан соң түләүләрне рәсмиләштерү өчен кешеләргә алиментлар турында мәгълүмат тәкъдим итәргә кирәкми. Барлык мәгълүмат ведомствора электрон элемтәләр системасында урнаштырылачак. Әмма шунысын да истә тотырга кирәк, булган кагазларны үзегез белән йөртү яхшырак булыр, чөнки я системасы эшләми, я электр үтү өзелә, я җиргә метеорит төшәргә мөмкин. Җомга көне Кукмарада 16 яшьлек егет яна торган сыекча тутырылган шешәләр һәм пычак белән коралланып, полиция бүлегенә һөҗүм итә. Аны тоткарламакчы булганда ул бер полиция хезмәткәрен яралый. Шуңа да әлеге егеткә каршы табель коралы кулланырга туры килә. Яшүсмер урында ук һәлак була. Егетнең әтисе сөйләвенчә, әле 2018 елда ук малай фән белән кызыксынып үзен атеист дип таный. 2019 елның ноябрендә әнисе улын әбисе яшәгән Башкортстанның Янаул мәчетенә йөртә башлый. Баланың әтисе сүзләренә караганда, аны менә шунда вахибитчылыкка йоллаган булырга мөмкиндер. Соңгы вакытта ул Кукмарада яшәгән, үги әтисенең кафесында эшләгән.
Егетнең үги әтисе моңа кадәр кузгатылган эш газ үткәргечне шартлауда шикләнелүче Марат Җамалиев. Җамалиевны тагын бер ир кешене бергә шимбә көнне кулга алалар. Алардан яшүсмерне радикалләштерүдә һәм җинаять башкаруга итерүдә шикләнәләр. Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы иде. Без исә көзнең соңгы аена аяк бастык. Аны файда белән үткәрегез. Без исегезгә төшерәбез. Трампны сайларга теләүчеләр лайк куегыз, Байден яклылар дустыгызга җибәрегез. Барыгызны да кочабыз, үбәбез һәм саубуллашабыз. Goodbye.